Тәхетле мәше. Шулай бер көнне Чыпчык малае ишек алдына ашып төшкәндә, бодай чүпләргә тотынган ди. Чыпчык сикерә, бодай бөртеген чүпли. Хәйләкәр мәше бер читтә моны күзәтеп тора икән. Шулай карап торганда мәше ялт сикереп Чыпчыкның канатларын эләктереп алган. Менә хәзер рәхәтләнеп тамак ялгыйм, дип мырлаган мәше. Ни эшлисез, мәше әфәндем? Әллә мине чынлап та ашамакчы буласызмы? Дип шыркылдаган Чыпчык. Ашамыйча тагын нишлим мин синең белән? Хәзер табам да ятам, дигән мәше. Ятагыз бармы сезнең, әфәнде? Изгеләнә. Чырык иткән Чыпчык юынмаган килеш. Кем ашарга утыра инде? Хуҗагызның юынмыйча ашаганын күргәнегез бармы? Монысы дөрес инде. Мәше йомшак тәпәе белән битен юарга тотынган. Мәше тырнагыннан ычкынган Чыпчык канатларын җирпәгән, очып киткән. Мәшенең бик ачуы килгән. Мине алды алмасын, кешеләр теләсә нишләсен. Ә мин башта ашыйм, аннары битемне юам. Шушы көннән башлап мәшеләр бизәрен ашап туйгач кына юалар.